Татарстан суверенитеті турында 5 факт. 90 елның 30 августында ТСР Югары Шурасы Татарстан дәүләт суверенлыгы турында декларацияны кабул итте. 90 елда Борис Ельцин Казанга килеп, суверенитетны никадәр йота аласыз, шул кадәр алыгыз диде. Әмма 2 елдан 92 елда Татарстан шигенә танклар җибәрелде. 90 елдан Казанда суверенитет өчен меңләгән кеше катнашкан митинглар уза. 92 елның 21 мартында Татарстанның дәүләт статусы турында референдум үткәрелә. Онда республиканың суверен дәүләт булуы өчен халыкның 61% әйе диде. Татарстан суверенитетыннан бер нәрсә дә калмады диярлек. Килешү узайтылмады. Мәктәпләрдә татар теле факультатив булып калды. Хәтта президентны да хәзер президент дип атап булмый.